Халыкара театр көне Тинчурин театры дигәч, әлбәттә инде Исламия апа Мәхмүтова белән шул ук вакытта Хәлил абый Мәхмүтовларын да искә алып үтәсе килә. Аның бөтен дөньясы, бөтен булмышы ярату белән тулы иде. Бергәләп уйнау, эшләү ул ничегрәк? Өйгә кайткачтан өйдә дә репетировать итәргә була. Йокларга яткачтан да репетировать итәргә була. Әйтәләр бит әле, иң яхшы, иң тирән роль ул актер белән кайшышлы уйный дип. Сез әлеге фикер белән килешәсезме һәм кайсы ролегезне иң катлаулысы дип әйтер идегез? Бүгенге көндә сез аны яңратып үттегез инде. Бүгенге көндә без Аяз абый Гыйләҗевнең 3 яршин җир спектаклен уйныйбыз. Тәнкыйтьнең иң күбен мин үзем бирәм ахыры. Аллага шөкер, берсеннән-берсе матур әсәрләребез чыгып тора. Әле алай гына да түгел, безнең менә быел эшлиләр. Хәтта 5 яшьлек балаларга да үзебезнең кичкенә тамашачыларыбызга да спектакль әзерлибез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Якынлашып килүче халыкара театр көне уңайыннан бүгенге тапшыруда татар театр сәнгать турында сөйләшербез. Кунакларыбыз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары, Татарстанның ат казанган артистлары һәм искиткеч матур пар Гөлчәчәк һәм Ирек Хафизовлар. Хәерле көн, исәнмесез, хуш килдегез. Хәерле көн, исәнмесез, бик зур рәхмәт. Ничек кәефләрегез? Бик әйбәт, Аллага шөкер. Яз кояшы күңелләрегезне иркәлиме? Ничек кенә. Озак көттек без язны. Сагындырды яз. Бүген кояшы бигрәк тә җылы кыздыра. Әлбәттә, бәлки сез килгәнгәдер дә. Бәлки. Сезне күрүебезгә без ихлашабыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшырыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле бергәләп сезнең хакта иҗат юлларыгыз турында сюжет карап үтик әле. Әйдәгез. Экранга. Татар театр дөньясының иң күренекле театраль парларының берсе буларак Ирек һәм Гөлчәчәк Хафизовларны атап буладыр. Ирек әфәнде Балык Бистәсе районы Олы Әшнәк авылында туып үсә, Гөлчәчәк ханым Мөслим районы Вәрәшбаш авылында дөньяга килә. Шушы мизгелдән театраль парабызның биографияләре бик охшаш, гүя бер-берсенә үрелеп бара. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң икесе дә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясенең Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры өчен тупланган махсус студиядә белем ала. Укыганда ук театрда барган спектакльләрдә актив катнашалар, төрле бәйгеләрдә җиңүләр дә яулыйлар. Мисал өчен Канлы туй спектакле белән Подиум 1997 халыкара фестивалендә катнашуны атап була. Аннары инде талантлы Хафизовлар Тинчурин театрына эшкә чакырылалар. Бүген алар хисабында дистәләгән роль санала. Кино сәнгатендә дә үзләрен сынап карый. Татарстанның ат казан артистлары исеменә дә бер-бер атлы лаек булалар. Халыкара театр көне Тинчурин театры дигәч, әлбәттә инде Исламия апа Мәхмүтова белән шул ук вакытта Хәлил абый Мәхмүтовларын да искә алып үтәсе килә. Алар татар театр сәнгатенә чыннан да зур өлеш керткән шәхесләребез. Бүген исә аларның якты истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасы да булды. Сез дә әлеге чарадан килдегез шулай бит? Әйе. Чара ничек үтте? Шул хакта сөйләшеп үтик әле. Чара бик матур үтте. Менә аларның чын шәхесләр икәнен бүген дә растладык, күрдек, чөнки шушы мемориаль тактаны ачуга гына да бик күп шәхесләребез килгән. Башка тамашачыларыбыз, башка театр артистлары, менә аларны чын күңелдән хөрмәт итүләре бүген дә тагын бер кат расланды. Алар урамда шушындай яз, җылы, матур, кояш, гел Исламия апабыз өстән карап торган шикелле булды. Исламия апабызның үзе шикелле ягымлы яз көне иде бүген. Хәлил абыйбыз да шундый ук ягымлылыкка ия кеше. Менә аларны яратмау мөмкин түгел. Чөнки алар үзләре кешеләрне ярата иде. Менә башка җиргә барып керәсең. Без инде халык яннан узып киткәндә, исәмез халык зал тулган була, халык көтеп утыра, кайчагында соңга калына. Исәмез дип узып китәбез. Исламия апа керә. Ни хәлләрегез бар? Исәнлекме, саулыкмы?
Аны яратмый мөмкин түгел бит инде. Безне яратканча аны яраталар шулай бит. Килеп җиттек без дип шулайтырып ул инде кергәндә ул халык белән аралашып. Сөйләшеп. Әле исәнләшмичәрәк үтеге төксерәк үткән кеше булса, ачулана. Халык бит ул. Яратыгыз халыкны дип. Спектакль эшләгән вакытта да яратып эшләгез. Менә халыкны яратыгыз. Аның бөтен дөньясы, бөтен булмышы ярату белән тулы иде. Шын артист, шулай бит. Шулай. Йылдыз булырга туган кеше булгандыр ул. Һәм менә бүген инде Кәрим Тинчурин театр сәхнәсендә аның хөрмәтенә Син бит минем бер генәм дип исемләнгән спектакльдә күрсәтәсез. Әйе, бу инде Исламия апаның үзе язган һәм инде без инде аны бер тапкыр уйнап туктаганнан соң бу инде яңа яшьләр белән яңадан үзе бу аның соңгы эше яңадан куеп менә шушы үзенең юбилеена куйган иде инде ул аны. Бүгенге көнгәчә бара, әле ул гына түгел, тагын бер спектакль күрәсем килгән иде дигән спектакль. Ансын да бик яратып уйныйбыз. 10 елдан артык уйныйбыз инде ансын. Бүгенге көнгәчә халык без ул спектакльнең белән Исламия апаның үзе белән дә Татарстанның, гомумән Рәсәйнең кайсы гына җирләрендә булмадык. Себерләрне дә, бөтен җирләрне инде. Исламия апа инде Айкадык. Айкадык. Аннан соң Исламия апаның күп кенә спектакльләрендә сез бергә дә уйныйсыз. Менә гомумән алганда бергәләп уйнау, эшләү ул ничегрәк? Авырмы, җаваплымы, яисә инде киресенчә җиңелме? Бергәләп эшләүнең җиңел яклары да бар. Әйтеп китим әле, чөнки спектакль өйрәнгәндә өйгә кайткачтан өйдә дә репетировать итәргә була. Йокларга яткачтан да репетировать итәргә була. Аннары бер-беребезнең тиешсез якларын күреп бер-беребезгә киңәшләребезне дә бирәбез. Шуңа күрә мин, Аллага шөкер, бергә эшләүне бик әйбәт дип рас. Терәк, бер-беребезгә терәк. Аннан соң менә әлеге спектакльләрдән тыш сез бит әле Нәзир һәм Эш аршин җир дигән спектакльләрдә дә бергәләп уйныйсыз. Менә Нәзир спектакленә аерым да тукталып үтәсе килә. Бу спектакльгә инде сез бик зур көч, тырышлык куйгансыз һәм миңа калса, ул сезнең күңел түрегездә дә аерым урын алып тора торгандыр. Менә ни өчен нәкъ менә әлеге пьесаны сайладыгыз? Кайсы ягы белән җәлеп итте? Бу кеше санына бәйледерме? Бу спектакль безнең йөрәктә яралган спектаклебез, чөнки ул безнең үз спектаклебез, шушы 4 кешенең Рөстәм Гайзуллин, Ирек мин һәм Зөлфия Валиева. Тудырдык дип тә әйтергә була, инде зур итеп әйтсәк, кычкырып әйтсәк. Ул спектакльне сайламау мөмкин дә түгел. Ул әсәр бөтен кысаларына туры килгән, бөтен шартларына туры килгән. Туфан Миңнуллин әсәре. Туры килгән әсәр, Туфан Миңнуллин әсәр дип әйтүем, тик кысаларына туры килгән. Моны инде бик театрларда куеп чыкты. Бик күп куелмаган. Аны Татарстанда куйды Нижегородский театры һәм куйдылар Оренбург театры. Без аларның икесенең дә постановкаларын күрдек. Менә безнең постановка бар. Шушы 3 спектакль, 3-се 3 төрле. Бер генә Туфан абыебыз язган булса да, бер генә автор язса да, куелышы 3-се 3 төрле булгач, менә Эш күзлектән караш. Һәр режиссер үзенчә анализлый, үзенчә күрә, үзенчә ача. Һәр артист үзеннән бирә, шулай бит инде. Безнең режиссерыбыз Зиннур Сөләйманов булды. Без аңа бик зур рәхмәтлебез. Менә сезнең спектакльгезнең төп үзенчәлеге нидә дип уйлыйсыз? Беләсезме нәрсә? Без аны шул хәтле яратып эшләдек. Үлеп битеп яратып эшләдек без аны. Без бер бүтенгә әйләндек. Без бер алмага әйләндек. 4кә бүленгән бер алма, түгел алмага әйләндек бүтенебез. Һәм шушының белән яшәдек. Алай итеп театрда да спектакль чыга. Бик дәртләнеп эшлибез. Әмма монда бу үзебезнең спектакль, үзебез җаваплы, бөтенесенә үзебез җаваплы булганга, бөтен йөрәгебез белән, бөтен һәр күзәнәгебез белән шушы спектакльне эшләдек. Һәм бүгенге көнгәчә шулай дип тулландырып куйым әле. Әйе, бүген Һәм шушы көннәрдә спектакльне күрсәтәсез дип теләп. Алла бирсә, тамашачыларыбызны чакырып калабыз. Килегез, күрегез, бергә шушы театр сәнгатендә янарбыз, шатланырбыз, сөенербез, еларбыз, көләрбез. Менә гадәттә әйтәләр бит әле, иң яхшы, иң тирән роль ул актер белән кайшышлы уйный дип. Сез әлеге фикер белән килешәсезме һәм кайсы ролегезне иң катлаулысы дип әйтер идегез? Бүгенге көндә сез аны яңратып үттегез инде. Бүгенге көндә без Аяз абый Гыйләҗевнең 3 аршин җир спектаклен уйныйбыз, парлашып уйныйбыз. Ул да бүгенге көннәрдә уйналачак Тинчурин театрында. Бу минем бүгенге көндә
Нәзір белән бер рәттән иң яраткан рольләремнең берсе дип әйтер идем. Гомумән рольләремнең барысын да яратабыз, Аллага шөкер. Чөнки ул безнең барысы да үземнән чыга, барысын да үзебез тудырабыз. Әмма дә ләкин артист өчен җигелеп, чын көченә bütün булган сыйфатларын кушып, чын ирләрчә халыкка җиткерергә теләгән образлар менә бар яктан да ачылып дип әйтү. Андый сирәк ул андыйрак рольләр. Bütün иратларның да шундыйрак рольләр башкарасы киләдер. Менә нәкъ әйтеп киткәнемчә, шушы 3 аршин җирдәге Мирвали шикелле образларны. Менә ул Мирвали минем белән бәлки кайчашта уйнагандыр. Мин аны тоттым. Аллага шөкер. Шул тотканнан бирле без дус тату. Һәм инде үземнең җәмәгатем белән ул спектакльдә уйнавы минем өчен тагын бер зур бәхет дип саныйм. Айрыша да кадерле. Безнең иң зур рольләребез шушы бергә уйнаган зур рольләребездер, икебез бергә. Уңынча алай уйнаган булмады. Кайдадыр әзмәс генә очрашып кына. Ә монда чын-чынлап. Менә сез Тинчурин театрында бит инде 24 елга якын хезмәт итәсез. Эшләү дәверендә инде төрле тәнкыйть сүзләр дә ишетергә туры килгәндер. Абдулла Тукай тәнкыйть кирәкле бер шәйдер дип әйткән. Менә сезнең өчен тәнкыйть нәрсә ул? Тәнкыйть кирәк. Тәнкыйтьсез алга бару да юк, шулай бит. Тәнкыйтьнең иң күбен мин үзем бирәм ахыры. Һәр спектакльне анализлыйсың, кайткач анализлыйсың, уйнап чыккач анализлыйсың. Ах, Гөлчәчәк, шулай эшләдең бит. Ах, Гөлчәчәк, 10 ел кайда йөрдең син моңынчы? 10 ел шушыны күрмәдеңме, шушылай икәнен? Шушыны аңламадыңмы син дип менә шулай үз-үземне ашыйм мин. Тәнкыйть безгә үсәргә дә ярдәм итә. Чөнки тәнкыйтьләп тормасалар, нигәдер артистлар гел мактап тору ярамый, безгә бит мактау ярамый. Әлбәттә, мактау сүзләрен ишетәсе килә, ләкин мактауга караганда тәнкыйть күбрәк булса, ул безгә алга таба яңадан иҗат итәргә һәм эшләргә яхшырак дип Димәк, уйлыйм. күбрәк инде этәргеч итеп кабул итәсез. Шулай инде башкача әйтеп тә утыра алмыйбыз үз телевидениедә. Әмма дә ләкин бик мактауны да әллә кая күкләргә чөяргә ярамый. Ишеттеңме? Алда кесәңә сал. Оннан соң танылган бер театр актрисасының мондый сүзләре бар. Театр ул самолет түгел. Аның тарихы шышлардан гына тормый. Менә сез әлеге сүзләр белән килешәсезме? Һәм бүгенге көндә Кәрим Тинчурин театрын ничек тасвирлый аласыз? Ул очыштамы? Театр ул башка сәнгатьләргә охшамаган бер тере организм шикелле. Чөнки ул бөтен сәнгатьне үз эченә алган. Анда музыка да бар, анда әдәбият та бар, анда рәсем сәнгате дә бар, анда җырда бию дә бөтенесе дә бар. Һәм ул тере кеше аша чагыла. Аны безгә тере кеше уйнап күрсәтә, шулай бит. Шуңа күрә безнең театрыбызда заман белән тере бер организмлар кабул ителә. Шуңа күрә кеше дә бит гел очышта гына була алмый, гел түбән генә дә тәгәрәми. Шуңа күрә театрыбызда безнең яшәештә Аллага шөкер, берсеннән-берсе матур әсәрләребез чыгып тора. Әле алай гына да түгел, безнең менә быел эшлиләр. Хәтта 5 яшьлек балаларга да үзебезнең кичкенә тамашачыларыбызга да спектакль әзерлибез. Тиздән ул безнең сәхнәбездә булачак. Сәхнәбездә дип инде ул зур сәхнәдә түгел, аерым үзебезнең театр эчендәге бер бинада, бүлмәдә. Музей бүлмәсенең бер өлешендә булачак. Музей бүлмәсендә. Һәм инде әле яңадан аннары тагын сезон япканчы, яңадан яңа зур премьерлар чыгарга тора. Һәм апрель башында безнең Алла бирса Илгиз Зәйниевның Мәдинә дигән спектаклен күрер тамашачыбыз. Илгизне көттек, Илгиз килә дигәчтен һәрберсе үзенә роль көтте. Анда алдан әйткәннәр иде зур әсәргә утыра икән дип. Шуннан соңыннан килгәчтен 6 кешелек кенә булып чыкты. Һәм бу 6 кешелек спискта мин үз фамилиямны күрүгә бик шат. Һәм ул кайтты да, "Җимеш син юганда" ди. Ярармы икән борчылма. Безнең менә шушы көннәрдә хәбәрчебез дә сез дә булып кайтты. Хәзер әйдәгез репетиция мизгелләрендә карап үтик әле. Игътибар экранга. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында зур яңалык. Танылган режиссер Илгиз Зәйни премьера әзерли. Мәдинә спектаклен куя. Апрель айында Илгиз Зәйниевның Мәдинә спектакле көтелә. Бу жанр фаҗига.
Илгизнең үзенең әйтүе буенча да әле бу аңада мондый жанрда эшләүе яңалык. Спектакль менә зур сәхнәдә уйналачак. Без исә репетициянең бер мизгелен күзәтә алдык. Ирек әфәнде әйтүе буенча, спектакльнең жанры да бик үзенчәлекле. Бу ак шигырь формасында һәм ул бу безнең медия әсәренең татарча варианты шикелле. Халыкка бик үзенчәлекле әсәр булыр, кызык булыр дип өмет итәбез карарга. Ирек Хафизовны тискәре рольләрдә күз алдына китерүе авыр булса да, Мәдинәдә тискәре персонажны уйныйм дип серне шиште. Мен монда бик тискәре персонаж һәм менә минем персонажым аркасында шушы фаҗиганы китереп чыгармаска да булган булыр иде, әмма Илгизнең язу аркасында минем персонаж шушы фаҗиганы китереп чыгара. Мен үземнең кируым белән бәлки мондый ук хәлләрне тормышка ашырмаганда булыр идем, әмма шушы үземнең кырыслыгым аркасында шушындый фаҗига килеп чыга. Безнең ахмак сүзне тыңла. Сабыр иткән булсаң шунда бераз гына килеп җитәр иде бит бу кайгылы хәбәр. Шуннан да шактый кырыс персонажга охшаптыра. Менә гадәттә театр артистларына иң яраткан рольләрегез нинди дип сорагач, тискәреме яисә уңаймы дигәч, алар инде күпчелек бер тавыштан тискәре дип җавап бирәләр. Чөнки инде монда эзләнергә кирәк, уйларга кирәк, аның төбенә төшенергә кирәк дип. Менә сезнең очракта сезгә кайсы якынрак? Беләсезме, тискәре образны тудыру ничектер әле бер караганда җиңелрәк тә шикелле. Чөнки менә бар бит инде геройларны тудыру кай вакытта авыррак. Артист бит инде ул һәрвакыт эзләнүдә, без бит инде урамда берәр кызыклырак образ күрәбез икән. Без инде аны үзебезнең баш миебезгә салып куябыз. Аннары инде яңа образ иҗат иткәндә торып тора әле менә мин теге вакытта күргән кешенең йөреше булай иде, яки баш борышы булай иде, яки чырае булай иде дип грим салганда мыегы бар иде, монда бакенбарты бар иде дип шуның шикелле һәрберсендә истә калдырып, шулайлар иттереп иҗат итәбез инде. Без бит үзебезнең тамашачыбызга, яраткан тамашачыбызга үзебезнең образыбызны тулыландырып, әйбәт иттереп, җиренә җиткереп күрсәтмәсәк, спектакльдә шандыра да алмыйбыз. Сез Гөлчәчәк апа, нәрсә әйтерсез? Тискәре уңай образларга бүлмим. Эшли роль бирсәләр, бөтенесенә чатырдап ябышам. Анарсын режиссерның сиңа мөнәсәбәте, шушы ролеңә мөнәсәбәте һәм эшләү алымнары бөтенесе бергә кушылып кына ниндидер образ барлыкка китерә. Кыенлыкмы, авырлыкмы? Менә шул эш дәверендә күренә. Менә спектакль әйтелде бит инде шигъри форматта дип. Шигъри форматның авырлыгы бармы, яисә инде бу башкалары белән бер төрле кебекме? Юк, башкалар белән бер төрле дип әйтмәс идем, чөнки шигъри бит инде ул күбрәк рифма белән бара. Ак шигырь булса да, прозада кай вакытта сүзләреңне онытып җибәргәндә партнерың да импровизация белән алып китә, ул безгә җайлырак. Аннары инде без бит инде бергә уйнаган кеше белән күз карашыннан да бер-беребезне аңлыйбыз. Анда күзенә булай иттеребрәк текәлебрәк карасаң, әйдә ярдәм ит дигән шикелле. Кай вакытта инде андый ситуациялар була, без сәхнәдә булганда без бит инде роботлар түгел. Шуңа күрә кай вакытта сүзләр дә онытылып китә. Синең партнерың аңлап ала да, әкрен алып китә, шуннан яңадан кирип китәбез инде. Оннан соң менә логик басымнарга килгәндә дә шул ягы да авыр. Әйе, логик басымнар да дөрес әйтәсез, алар да бар. Минем менә монда иң күбе безнең геройлар Лиза Саляхова, Артем Пискунов, иң күп өлеше текст буенча аларга инде. Иң авыр өлеше аларга димәк. Иң авыр өлеше аларга уңышлар телим хезмәттәшләремә. Мен аларга гына түгел инде, барыбызга да, барыбыз да исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Шушы үзебезнең яраткан премьерларыбызны исән сау эшләп чыгарга язсын Алла бирсә. Амин. Менә тиздән халыкара театр көне дибез. Бу көн сезнең өчен ниндидер әһәмияткә ияме? Артист кеше әлеге көнне көтеп аламы? Беләсезме, менә килүгә яз турында дидек бит. Менә шушы март аена аяк басуга, мартның ахырында безнең өчен зур бәйрәм итеп көтелә. Ул чыннан да зур бәйрәм. Нигә зур бәйрәм? Аллага шөкер, менә безнең Татарстанда да шундый матур мәдәни чара уйлап таптылар. Тантана дип атала ул. Ул тантанага бару гына түгел, анда баргачтым бит анда бөтен театрның әһелләре килә. Барлык Татарстан театрына. Шунда ул үзе бер күрешү, үзе бер гомер, шулай итеп күрешеп, аралашуы җанга
Сихат бит әле анысы да. Зур бәйрәмгә әйләнә. Зур бәйрәмгә әйләнә. Быел без Зөлфия Вәлиева өчен җан атабыз. Әйе. Ул безнең Едәш спектаклендәге роль өчен тантанага билгеләнде. Без аңа җиңүләр телибез. Аннары инде безнең әле килгән яшь егетебез дә бар бит әле, Фәрхәт. Фәрхәт тә бар әле. Һәм икенче пландагы ир-ат ролендә Зөлфәт Закиров. Бу хезмәттәшләребезгә уңышлар телибез. Без сезгә җиңүләр телибез. Чөнки җиңүләр булган сайын ул бит инде аларның гына җиңүе түгел, бу гомумән театрның җиңүе, шуңа күрә театрга байрак күтәреп кайтсыннар. Шоуга барасызмы соң? Безнең ул көнне спектакль. Без ике спектакль уйныйбыз. Асыл кыш дигән быел гына чыкты, ул премьер спектакле, балалар өчен спектакль. Җырлы, биюле һәм батутта сикерә торган. Безнең ничә батут анда? Уй, әни 9, 11, 12 батут һәм 12 бит асташы. Рәхәтләнеп батутта сикерәбез. Без анда батутта Көч биреп, сикерәбез. Көч биреп. Бәләкәй чакта сикермәгәннәрнең үчләрен алдык. Менә бит. Ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшырыбыз безнең ахырына да якынлашып килә. Сезне якынлашып килүче халыкара театр көне белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сезгә иҗади уңышлар һәм яңа үрләр телибез. Амин. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезне яратабыз. Тинчурин театрының ишекләре һәр вакыт ачык. Килегез, көтәбез. Рәхим итегез. Күңелләребез ачык булсын, ишекләребез ачык булсын, спектакльләребез күңелегезгә хуш килсен. Тагын бер кат бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә шушындый очрашулар насыйп булсын. Амин. Сау булышабыз. Сау булыгыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.